Шәрек базары Казанда 2-нче халыкара милли мәдәниятләр фестивале үтеп китте. Фестивальнең гала-концерты Казанның Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында оештырылды. Тулырак хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов язмасында. Пирамида мәдәни күңел ачу комплексы фестивальнең һәр чарасын киң кылач белән каршы алды. Чираттагысы да тулы заллар белән узды. Сәламләү сүзе белән Татарстанның мәдәният министры Ирада Әюпова мөрәҗәгать итте. Кадерле Россия Шарык Казанда Шарык базары халыкара милли мәдәниятләр фестивалендә катнашучылар һәм кунаклар. Сезне кунакчыл Татарстан җирендә ихлас сәламлыйм. Чын күңелдән килгән кунакларыбызга, килгәнгез өчен, дуслык өчен, сезнең иҗатыгыз өчен мәдәният үзе бер дуслык күпере. Шәрек базары Казанда фестивале Кытай, Төркия, Мисыр, Иран һәм дөньяның башка илләреннән бик күп дәрәҗәле кунакларны җыйды. Быел 24 илдән һәм Россиянең 15 төбәгеннән 40-тан артык милли мәдәният вәкилләре чара мәйданчыкларында үз талантларын, осталыкларын һәм эстрада сәнгатенә мәхәббәтен күрсәтте. We have come here, we are representing Embassy of India. Бу фестивальдә катнашуыбызга бик шатбыз. Без бию тәкъдим итәбез һәм ул Россия белән Һиндстан арасындагы дуслыкны ныгытыр дип ышанабыз. Потому что мы должны друг друга поддерживать духом. Без бер-беребезгә рух, эш, мәдәният аша көч бирергә тиешбез. Безне максатлар, фикерләү, эшләр берләштерә. Цель, единое мышление, единое понимание в этом деле. Фестиваль иҗади һәм оештыру ягыннан да югары дәрәҗәдә узды. Шулай ук якын тугандаш халыклар арасында ныклы мәдәни күпер булдырды. Фестивальнең Татарстанда уздырылуы символик булуы ассызыкланды, чөнки республикада төрле милләт халкы дус һәм тату яши. Безнең белән Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов очрашты. Һәм сүз анда нигездә киләсе елда бу фестивальне матуррак, зуррак, киңрәк масштабта үткәрү турында барды. Димәк, бу безнең өчен тагын да зур стимул, тагын да зур бәя һәм тагын да зур җаваплылык. Инде без бүгеннән киләсе фестивальгә әзерлекне башлыйбыз. Чара программасы 7 көнгә тәгаенләнгән иде. Ялла төркеме концертлары, Башкортстан мәдәнияте көне һәм Казанның Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында гала-концерт тамашасы. Алга таба фестивальдә яшь башкаручылар бәйгесен уздыру турында да тәкъдимнәр булды. Фәннур Хәсәнов, Алия Галиуллина, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары.